Ай шағында, тыман ішлерінде, ерген кібік менің қалләрім. Әлемінен иктір біраз ғына, маңсуланып тұрған мәлләрім. Килә қойшақ башқа түрлі ойлар алар була йөгәнсез. Бүген дә менә үземнән сорамыйча, тыманнарга чумып йөзгәнсез. Ирек бирәм һәр чак хыялларга, уйларны да алай шикләмим. Бер моңсу уйларым китер, якты уйлар килер, шикләнмим. Шулай диеп уйлавым да булды. Бөтен дөнья китте яктырып, күңелемә нурлар кереп тулды. Кояш чыкты җанда ялтырап. Ник моңгаеп утырамсың әле? Беләм, дусларым, миңа килешми. Сезгә йөрәк җылысын юллыйм әле. Томаннардан чыгып килешли. Автор Гөлнур Шакира.